Әхмәтҗанова. Миңа 13 яшь. Мин БикаФест2015 инде 3-нче ел катнашам. Мин быелны автор башкаручы номинациясендә катнашам. Барыгызга да инде уңышлар һәм дулкынланмыйча сәхнәгә чыгарга телим. Катнашучыларга минем шул теләк. Чыгыш ясаудан һәм гомумән сәхнәгә чыгудан зур ләззәт алып, һәм алга барырга, үз-үзеңә ышанырга һәм бер нәрсәдән дә курыкмаска. Bu festivaldan indi bik qanagat, çünki yıl sayın deyərlik men bunda qatnaşam. Hem yaşarıp kitem, icad edəsi kilə, hem yaşlar gətireyim, tağın da şulay etib qatnaşsınlar, bizning Tatar xalqının jırlarını jırlasınlar. Şuluq vaqtda özümüzün milli mыңlardan ayrılmasınlar, tırışsınlar, oxusunlar, ımtılsınlar. Mənə benim barbıq diləklərim şu.